Татар тәрәзәләре үткәннән киләчәккә карап торалар сыман. Без Орынбур өлкәсе Әсәкәй районы Корамал авылында. Корамал авылында без бик татлы татар халык ризыгы пешерербез. Авыл халкына булышырбыз. Советлар Союзы Герое музеенда булырбыз. Корамалның төп яшәү чыганагы авыл хуҗалыгы белән танышырбыз. Татлы ризык турында әйткән идем мәле мин. Ярый, барсын да үзегез күрерсез. Әли бәли тәрбу, йоклап кына киттер бу. Йоклап киткәч төшендә әллә ниләр күрер бу. Менә шундый бишек җырлары көйләгәндер әнисе сабые Ягъфәргә. Бәлки ул чак улының Советлар Союзы герое булачагында абайламагандыр әле ул. Тик тәүфиклы бала булып үссен дип төннәрен кулларын күтәргәндер ансы. Кайчандыр самавыр кайнаган, балалар тәгәрешеп үскән, бишек җырлары яңгыраган мәшәкатьле, ләкин бәхетле мизгелләр турында безгә сөйләп тора шикелле. Әйе, шул өйдә туган, үскән герой Ягъфәр Әхмәтшин. Әхмәт улы Ягъфәр, әйе, шушы Корамал авылында, шушы йортта туып үсә. Күршеләре, дуслары, туганнары хатирәләрендә ул бик шук, шаян, максатчыл, үзенә үзе таләпчән, шулай ук кызу канлы егет булып кала. Аның мәктәптә укыганда бик яхшы билгеләргә укып, Бугырстан педагогический техникумга укытучы булу максаты белән укырга керә. Ләкин педтехникумны укырга сугышка машаулый. Хәрби юлын Ягъфәр Сталинградта башлый. Аннан Курск операциясы, Белоруссияны азат итүдә катнаша, дошманны куып Польша җирләренә киләләр. Берлинга да күп калмый. Ул чак Ягъфәр 348-нче укчылар взводын җитәкли, лейтенант рангында була. Нариф елгасын кичкәндә рота командиры һәлак була. Командир вазифасын Ягъфәр Әхмәтшин үз өстенә ала. Полкның күп өлеше елганы чыккан була инде. Шул чак дошман тагын яңа көчләр белән бәрә. Кыйммәткә төшә бу һөҗүм. Шул исәптән яңа командир эшендә. 45-нче елның 24 мартында Ягъфәр Әхмәтшинга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Ягъфәр Әхмәтшинның исеме урам исеме. Менә шушы ий торган, ул бәләкәйдән уйнап үскән урам аның исемен йөртә. Сельсовет белән мәктәп уртасында аңа үзебезнең авылның Александр Шигапов бюст ясап куя. Шуңа күрә һәрберебезнең күңелендә үзебезнең каһарманыбыз әлеге хәтле сакланып, яшь буыннарны тәрбияләргә ярдәм итә. Бүгенге көндә Ягъфәр абыйның ике туган сеңлесе исән. Рәсимә ханым да абыйсы сыман ил өчен, милләт вә дин өчен җан биреп яши. Тагын бер колак салыгыз әле бу сүз тезмәгә. Җан биреп яши. Авылда мәчет салдыру өчен зур өлеш керткән. Авыл халкы иманлы булсын дип тырыша Рәсимә ханым. Менә Дом музей дибез бит. Ул минем битен абыемның йорты, төп йорты. Без шул йортка килеп, шул йортта күп уйнаган чакларыбыз да булды. Шунда шушы мәчетнең фундаменты тора. Ул фундаментка никак мәчет ясый алмадылар. Мин эшләп бетергәчтән шушы абыемның ие каршысына шушы мәчетне торгызырмын дип уйладым шул вакытта. Әле ул вакытта мин эшлидерем. Шуннан эшемне бетереп, пенсияга чыкканнан соң шушы мәчетне эшләргә ярдәм тидердем инде. Дөрес, авыл халкы барда ярдәм итештеләр. Корамал авылы гаҗәеп матур җирләрдә урнашкан бит. Авылга нигез салучылар ничек бу җирләрне таптылар да, нигә бу урыннарны сайладылар микән? Бу якларга иң беренче булып Матвеевка волостына Якып Юзеев дигән бер семья килеп урнаша. Иң беренче булып шушы якларга. Аның гаиләсендә 3 малай, бер артлы 3 малай туа. Бу балалар инде хәзер үсеп җиткәч, әтиләре стәл артына утырта да, улларым. Хәзер инде без монда ишәеп киләбез. Авылда зурайып кына килә инде. Менә сез алар исемнәре була Кытлый, Әшер, ул малайларның Кытлый, Әшер и Бәкер. Шул балаларны утырта да әйтә, менә үзегезнең көн күрешегезне үзегез үрәндегез, сез миннән хәзер урын эзләп
башарга кирәк үзегезнең тормыш юлыгызны ди. 1790 елны 38 яшь була Кытлыйга. Кытлый бик озак изли урынны. Аңа кирәк була күп җирле, сулы, ничектер менә шулай килеп урнаша ул. Шушы без бик яратып бетмибез инде бу урынны. Чыкыр дибез инде. Ул шундый ярата. Миңа шундый урын булсын дип килеп урнаша да, шуннан китәйин 1790 елны шушы аның исеме белән Кытлый исеме була. Безнең авыл ике яклап та битен карама агачы үсә башлый. Шуннан халык аны Кытлый дип бик йөртмибез, авылыбызны Карамал. Шул агачтан китте барды, шул Карамал дибез, үзе Кытлый инде ул. Димәк, Кытлый атлы кеше бу авылга нигез сала. Халыкка юл күрсәтү өчен Кытлый әтисе Якубтан мулла кайтаруы турында үтенә. Күп тә үтми Казаннан укымышлы, хикмәтле Исхак хәзрәт кайтып төшә. Авыл халкы бер-бер артлы ике мәчет сала, авылда тиз арада ишәеп китә. Мисал өчен, совет вакытында бу авылда 1200-дән артык кеше исәпләнә. Авылның үзенең урнашу урынына килсәк, менә безнең әйләнә тирәдә таулар. Бу якта да тау, уртада елга ага, шул елга ярлары буенда авыл урнашкан. Бу ниндидер стратегик яктан саклану чарасы булганмы, әлегә әйтү авыррак. Шулай тарих белән мавыгып йөргәндә, юл үзеннән-үзе Рәсилә ханым йортына алып килде бит әй. Тәмле исләрне сизеп, борын шул якка тарткандыр инде. Бавырсаклар пешерүче Рәсилә апа шундый искиткеч тәмле бавырсаклар пешерә беренчедән, икенчедән карагыз аның бакчасына. Монда сокланып утырырлык бит. Нинди чәчәкләр, нинди яшелчәләр өлгереп киләләр. Бавырсакны күргәнем бар һәм бавырсакны ашаганым да бар, ләкин пешергәнем юк. Инде Рәсилә апа, нәрсәдән башлыйбыз, ничек пешерәбез? Мин менә морозильниктан тун күкәйне алдым, камырны басып куйдым инде. Әз генә бер шеметем сода инде, бер шеметем песок, бер шеметем тоз. Камыр ризыклары пешерү сабырлык таләп итә икән шул. Шуңа да минем бу эш җиңел генә бармады. Не получается? Юк. Киеп чыкмайсызмы? Нашлай. Нәрсәдә минем хатам нәрсәдә булды? Онны күп салдыгыз. Шуңа надо моналай нитәргә генә. Үзен әйләндерергә. Рәсилә апа инде старган. Якын тирәләр иң тәмле бавырсакларны ул пешергәнен белә. Минем инәкәй пешерәдер. Шуннан үрәнеп мин күптәннән үзебезгә генә пешерәдер. Аннан соң ашап карап шулай пешертә башладылар инде. Орынбур якларында айруча туй, никах, башка бәйрәмнәрдә бавырсак булырга тиеш дип саныйлар. Үлчәп хәзер кисәбез аны. Шулай төшенәме? Әйе. Чтоб барсы да инде бер төслерәк, бер тигезлерәк булсын. Мин палач. Ул шуны кабарам ул. Ярты сәгать үткәч, ярты сәгать буе шулай бутап торырга кирәк моны. Хәзер инде без әкрен генә алада башлый алабыз, әйме? Бавырсаклар әзер, алсак та була. Мин күзләр белән кайсы бавырсак минеке микән дип карап торам. О, искиткеч тәмле исләр. Ләкин менә шундый бавырсакны пешерү өчен безнең генә камырны әзерләгәнчә генә 1 сәгать вакыт китте. Без камырын әзерләп, аны җәеп, аны түгәрәкләп, кисеп, матур иттереп, менә бу майда пешердек һәм әйдәгез, ашап карыйбыз. Дөресен генә әйткәндә, бавырсакны җылы килеш беренче тапкыр ашавым иде. Тәме гомумән икенче төрле. Киңәш итәм. Яңа сәләтем һәм яңа көчләр өчен Рәсилә апага рәхмәтләр әйттек тә, энергияны кая куярга микән дип уйлап йөргәндә, эш үзе мине эзли икән. Авылда эш торырга ярамый. Булай гына йөргәндә күрделәр дә сәнәк тоттырдылар, әйдә бул эшләр. Яра, эш рәтен беләбез без. Все, киттем. Сәлам достым. Курыкма инде, качма инде. Мин бит синең өчен пешәне әзерләдем.
Ярар аннары сөйләрсең, Казан егетләре миңа пешән әзерләде дип, яме? Авыл абыйлары да шын күңелдән Карамал халкын якын тирәдәге авыллардан иң уңганнары да, иң тырышлары дип саныйлар. Тик авыр бирелгән Карамал авылына соңгы 30 ел күренә. Монда һәрбер иске йорт, һәр капка, каралты куралар авылның шанлы үткәне турында сөйли. Күп кеше бәхет эзләп чыгып та китә. Моны яшереп торудан мәгънә юктыр. Тик бүгенге көндә авыл халкы ихтыяр көчен, тырышлыгын һәм туган җиргә мәхәббәтен берләштерергә көч таба. Шушы авылда без туып үстек. Шу авылда школны бетердек, укырга бардык, сельхоз институт бетердек вакытында 81-85 елны. Янасың шу авылга эшкә кайттык та, шул вакыттан бирле менә эшләп ятабыз колхозда. Шушындагы бергә укыган малалар где-то бер 10-15 кеше без шунда школны бергә бетердек, шул бергә эшләп ятабыз шул малалар белән. 7000 гектарга якын чәчү җирләре, мал-туарлар, техника, барысында кайгыртырга кирәк. Бу вакытта бит укып беткәч, барыбызга авылга кайтадыр та, эшлидек та инде. Шул эшләп киттек та инде. Авылда калдык. Ни өчен калдыгыз алайса? Авыл шады, шул эшләгән эшебез шады. Башта агроном булып эшләдем инде. Монда 86 елдан 2004 елга хәтле, ана 2004 елдан хәзерге көнгә хәтле бу председатель булып эшләп ятабыз менә шунда бу авылда. Коллектив хуҗалык белән бер рәттән авылда фермерлар да бар. Яшәү дәрте, тормышны ярату Фәйз абыйда ташып тора. Менә мин хәзер үзем мине тотынгач, нитеп китеп булмыйм. Все уже кеше шир дип аталам, ул җир белән уже ана шул бер көн бер полега барып кайтмасам, мин успокойся әлме барып, кавырып, кайтып шул ничек үсәләр кырда ничек. Фәйз әфәнде гаиләсе белән Себердән кайта. Фермер хуҗалыгы ачалар, әти белән угыл. Мен 2009 елны Арбелдан кайттым да колхоз Рассвет колхозына эшкә кердем. Эшкә кердем дә колхозда Беларуста комбайда эшләп карап йөреп, үземә җырлап килдек кешеләрне эшләгән карап. Әти белән кешеләр белән совет иттем дә инде, абыйлар белән. Шуны алдык менә. Нәрсә бирәсез сиңа үзеңә конкретно? Удовольствие алам. Бу эштән. Рәхәтләр белән яланга чыгып, без үзебез белән, үзебезчә. Менә шундый буладыр ул бүгенге көн каһарманнары. Үз тырышлыклары белән үз-үзләрен күтәрүчеләр. Авылның төп герое Ягъфар абыйның исеме Шишмә дип тәрҗемә ителүен дә әйтергә кирәктер. Кинаяләп кенә әйткәндә, кайчандыр җир ишелеп, күмелгән чишмәләр бүген кабат бәреп чыга Карамал авылында. Юк, үз үзлекләреннән генә түгел, халык аларны казып чыгара. Карамал авылы түбәнлектә урнашкан булса да, ләкин эш ягыннан, хезмәт ягыннан, кешеләрнең кунакчыллыгы ягыннан ул әлбәттә югарылыкта. Тагын бер үзенчәлеге булып нәрсә тора дип әйтәсе килә, ул да булса менә ярдәм көтмичә, үз тырышлыгы белән, хәтта бер-берсе белән татар халкына хас ярышу белән дә яхшы мәгънәдә, ак көнләшү мәгънәсендә шулай итеп яшәү, минемчә, әлеге авылны тагын да матурайта, тагын да бизи, һәм инде аны әлбәттә өметле итә. Дуслар, менә Карамал авылының бер күчтәнәше булып, безнең менә шундый без татлы бавырсак белән әлеге авылдан чыгып китәчәкбез. Күңелебездә шатлык, авызыбызда, битебездә елмаю, һәм инде менә шул татлы күчтәнәш белән без юлыбызны дәвам итәбез.